Өлкеде карантин болу сәбәпле татар мәдәният үзәгендә мондай очрашуларның инде бер елдан артык булганы юк иде. Күренеп тора, халык үзара аралашуга, күзгә күз карап сөйләшүгә сусаган. Бу кичәне китеп алдык. Әйе. Менә Җәлил хәзрәтнең, Ильяс хәзрәтнең сөйләгәннәре бик яратып тыңлыйм мин. Яңа белән чыгышны гомерем буе көттем. Табиб буларак та, җәмәгать эшчесе буларак та, мөселман хатын-кызы буларак та, мин аларга сорауларым күп иде. Менә шуларга бүген әйме, өлеш алсам җавап таптым. Чыннан да бүгенге очрашу башкалардан нык аерылып тора. Бүген мәдәният үзәгендә кунакта беренче тапкыр Татарстанның баш казые, байтак китаплар авторы, дин белгече Җәлил хәзрәт Фазлыев һәм Ислам динен кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге мәдрәсә ректоры Ильяс хәзрәт Җиһаншин. Әлбәттә, тәфсир бик яхшы. Ул тәфсирне алдык, ул тәфсирне укыйбыз. Җәлил хәзрәтләр белән без инде күптән таныш, аның вагазларын тыңлаганыбыз бар, аның китапларын укыйбыз, Аллага шөкер. Коранның тәсирен яшәр. Ну, Коран тәсири яхшы нәрсә инде. Мин әлшәйде, мин дин әһле буенча рак Коран башта гарәп язырга иде, анасы тәфсир язырга иде. Менә Рабит Батулланың тәфсире бар, миңа бик ошый. Хәтта аны критика әйттеләр бик каты. Тәнкыйтьләделәр, миңа бик ошый. Кызганычка каршы карантин бу аркасында бүгенге кичәдә барлык тилегән кеше дә катнаша алмады. Залга бары тик өлкәнең татар милли һәм дини эшләрендә актив катнашкан кешеләр генә чакырылуы иде. Билгеле инде бу көнне һәр килгән тамашачыга бүләк итеп Коръән тәсвирләре дә таратылды. Менә бу бик тә кирәк иде, менә безнең кебек бу кебек арабча укый белмәгән кешеләргә бу бигрәк тә инде әйбәт, бик уңышлы китап. Бездә арабча иде, урысча нәрсәләрдән. Бездә Аллага шөкер, хәзер безгә эләкте. Матматурганы укыбыз татарча белән. Бөтен нәрсәне аңлыйбыз, аңгартабыз. Аңлый торган никах хатыны мукыды бик катышады. Тамаша залында барган сөйләшүдә сүз халык санын алу, милләтне саклау, катнаш никахлар кебек. Бүген күпләребезне борчыган мәсьәләләр турында барды. Бездә Телли югалту белән динли югалту бер бәрәбәр. Милләттән милли кием, милли гырыф дип шәһәбәтте мәрҗәне юкка гына ассызлап сызыклап әйтмәде менә. Динне сакларга кирәк, динне саклар өчен әлбәттә менә дин мәнфәгатен, үз мәнфәгатеннән эшне куя торган галимнәр кирәк, китаплар кирәк. Менә пандемия булды бит инде. Ауылда дижойсыз мен мәйтәм, жойсыз түгел, сабан туе шикелле. Папа төбе сайын машина урап толып бала шаға, бүтін шәһәрдән бала шағын ауылға қайтардылар. Бұл бала шағалар, теге 10 класс оқыған әбиләрінің аттестаттағы үшлілерінен дүртлі ясап кеттілер инде орыс тілінен. Хайран әбилер орысша сөйлеше башладылар алар кетіште. Міне, біз теге ұнықларымызға жеңіл болсын дейді. Әбит татарша сөйләшергә була бит ими. Аңламыйм дип әйтергә дә була. Бүгенге чорда динебезгә яшьләрне тартуда һәм алар белән заманча эшләү ысулларын табып чаралар оештыруда мәдәният хезмәткәрләре дә зур өлеш кертә. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахова ел саен Киндиаков мәдәният сараенда бәйет мөнәҗәтләр кичәләре уздыра. Шунсыз сөендерә менә мөнәҗәтләр әйтергә яшьләргә тартыла. Сүздә юк, сабый вакытта яшь чакта күңелгә кирип калган нәрсәләр алар гомер буе онытылмый. Бүген Ульянскида көллият директоры булып эшләүче, шул ук вакытта мәчеттә азаннар әйтүче Әскәт Рәхимов бала чакта өйрәнгән догалар мине гомер буе зата баралар ди. Һәр бер экзаменыма, конечно, кергән вакытта үзем белгән догаларны укып керәдер идем. Шуңа күрә укуларым да уңышлы килеп чыкты, алхамдулилла. 2 сәгатьтән артык барган очрашуда Казан кунаклары залдагыларның бик күп сорауларына да җавап табып, Коръәндәге аят сүрәләргә аңлатма бирделәр. Мин инде Ульян өлкәсенә һәр вакыт бик теләп барам. Монда безнең ихласлы мөселман кардәшләребез бар. Алар һәр вакыт очрашуга шушылай бердәм булып, бик матур булып киләләр. Ә менә менә бик күп сораулар бирүләре, менә бу вагазны тыңлаулары, әңгәмәнең җанны баруы. Халкыбызда шушы милләтебезгә дини мәсьәләгә битараф түгел икәне күренде. Без күптән түгел генә булган идек Омскида, шулай ук әле үткән атнада без булган идек Мордовияда, Саранск шәһәрендә. Һәм инде менә бүгенге көндә сездә, киләчәктә дә безнең инде әле башка төбәкләргә дә шушылай ук бару күздә тотыла, чөнки ул күпләп бастырылган Коръән шушы татар телендә ул фәкать безнең милләттәшләребез өчен татарлар яшәгән күмәк яшәгән җирләргә илтеп шулай матур гына тапшыруны күздә тотыла. Көннең икенче ярысында кунаклар шәһәребезнең Ак мәчетендә булып, анда үткән ачык ишекләр көнендә катнашып, дин кардәшләребез алдында чыгыш ясадылар һәм мәчеткә Коръән тәфсирләрен бүләк иттеләр. Ульян Сәлкәсен, Рамис Сафин, татарлар.